Үшінші хикмәт. Хар сөбхидәм нида килде құлағымға, зикрәйт диде зикрін әйтеп йөрдем менә, гыйшыкларыны күрдем ирсә юлда калды, ул сәбәбе дин гыйшк дүкәнен кырдым менә. Унберемдә рәхмәт дәрья тулып ташты, Аллаһ дидем шайтан миндин ерак качты, хаю хавас мәвәмәнлек тормай качты. Уникемдә бу серләрне күрдем менә. Унөчемдә нәфс хаваны кулга алдым, нәфс башыга 100,000 бәла кармап салдым, тәкәбберне аяк астыда басып алдым. 14-мдә туфрак сыйфат булдым менә. 15-мдә хур ва гыйлман каршы килде, башын ырып, кул каушырып, тәгъзим кылды. Фирдәүс атлык җәннәтедин мөхзир килде. Дидар өчен барчасыны куйдым менә. 16-мда барча арвах өлеш бирде. Хай-хай сезгә мөбарак дин әдәм килде. Фәрзәндем дип буйнып кочып күңлем алды. 17-мдә Төркстанда тордым менә. 18-дә шилтән берлә шарап эчтем. Зикрен әйтеп хазир торып, күксем тиштем. Рузи кылды җәннәт гизеп хурлар кочтым. Хак Мустафа җамалларын күрдем менә. 19-да 70 макам захир булды. Зикрен әйтеп эш ва тышым таһир булды. Кайда барсам Хызыр бабам хазир булды. Гәүсел гыяс мәй эшерде туйдым менә. Башым йитте 20-гә үттем макам. Бихамдилләх пир хезмәтен кылдым тәмам. Дөньядагы корткышлар кылды салам. Ул сәбәп дин хакка явык булдым менә. Мөмин ирмәс хикмәт иштеп йыгламайдыр. Иреннәрне әйттан сүзен тыңламайдыр. Аят хадис гүя Коръән аңламайдыр. Бу риваят гарш өстендә күрдем менә. Риваятны күреп хакка сүзләштем мин. 100,000 төрлек мәлаиккә йөзләштем мин. Ул сәбәп дин хакны сүзләп эзләштем мин. Җан ва дилем аңа фида кылдым менә. Кыл хуҗа Әхмәт яшең йитте 21, ни кылгай син гынахларын тақдин агыр. Кыямәт көн газап кылса Раббым кадир, ая дуслар ничек җавап айттым менә. 16-нчы хикмәт. Дини подкаст. Ислам мәдәнияте турында татар телендә тыңлагыз.